Көннең башка яңалыкларына күчи, киләсе айларда бензинга бәя артмаска тиеш. Бу хакта бүген Татарстан ягулык энергетика ресурсларының сыйфатын һәм аларны нәтиҗәле файдалану идарәсе җитәкчесе Роберт Гыйләҗиев белдерде. Моны җитештерүдә һәм биржада бәя төшү белән аңлаталар. Ел дәвамында бензин хакы 3%-ка арткан, ләкин сыйфатсыз ягулык салу очраклары да бар. Ел дәвамында 52 станциядә ГОСка туры килмәүче бензин булуын ачыклыйлар. Тулырак Вазир Шаймарданов. Ел чатындагы ягулык станциясында бәя инде җәйдән бирле үзгәрмәй. 2018 елда бензин хакы 10%-ка артудан соң узы баручы ел машина йөртүчеләр өчен тотрыклы булды. Везде сейчас на заправку 41-42 рубля, это нормальная цена. Все-таки ожидается, что в следующем году повышение будет, пока заморозили. Иң популяр 92-ле ягулык 2,8%-ка гына арткан ел башында ул 40 сумда 50 тиен торса, хәзер 41-дә 65 тәңкә. Алга таба бензин хакы артмаска тиеш. Октябрь айыннан берле быел заводлардагы чыгарылган ягымлыкларның бәяләре төшә башлады. Һәм ул биржада да төшә башлады. Шуңа күрә мен уйлыйм, менә киләсе айларда бәяләр күтәрелергә тиеш түгел. И күпмегәдер төшәргә мөмкин дим. Ләкин бәя белән уйнаучылар да бар. Бүген Татарстанда 700-дән артык ягулык станциясе республикадан читтә теркәлгән кайбер зур ширкәтләр Татарстан тәкъдим иткән бәяләрне инкар итә икән. Алар 2 мәртәбә безнең мөрәҗәгатькә карамыйча бәяне күтәрделәр. Шуңа күрә безнең президент исеменнән Лукойлның президентына хат китте. Менә шундый нәрсәләр була сезнең заправкаларда, алай эшләргә ярамый дип. Чөнки алар бәяне күтәргәч, алар бит артыннан бәяне күтәрергә тырышалар, бүтәннәре. Бәяләр төрле булса да, сыйфат ягы бер дәрәҗәдә. Бензинның сыйфаты буенча алга китеш бермә-бер күзәтелә әле 15 ел элек һәр 4нче ягулык станциясендә сыйфатсыз бензин очраса, хәзер ул бары тик һәр 38нчедә. Ел дәвамында 52 станциядә сыйфатсыз ягулык булуын ачыклыйлар. Соңгы айда исә 15 очрак теркәлгән. Сыйфатсыз ягулык асылда кечкенә ширкәтләр, эшмәкәрләрдә табыла. Монда очраклар Кама аланы, Бөгелмә, Әлмәт, Чирмешән, Балык бистәсе, Мамадыш, Чүпрәле, Чаллыда күзәтелгән. Безнең үзебезнең андый штрафлар без сала алмыйбыз. Бу материалларны без җибәрәбез Министерство экологияга. Тикшерү дәвам итәчәк. Машиналарга ягулыкны салып бетермәү очракларын да өйрәнәчәкләр. Бу өлкәне әле бик аз тикшергәннәр, тикшергәннең берсендә азрак салулары ачыклана. Айзат Шаймарданов, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.